إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Барча мактау, хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле бик күп нигъмәтләр биреп торучы, шушы аләмнәрнең хуҗасы булган Раббыбыз бер Аллаһка гына тиешле. Һәм шушы ислам динен безгә алып килгән, җәннәт юлын күрсәтеп калдырган һәм гөнаһлардан саклансагыз, Аллаһның газабыннан да имин булырсыз дип сөйләп, өйрәтеп калдырган сөекле пәйгамбер саллаллаһу рухына, аны әһлел бәйтенә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер дибез. Аллаһы Тәгалә безне тагын атнаның иң хәерле көненә ирештерде. Һәр барчабызга да Шушы көн бәрәкәтле, хәерле булсын иде һәм шушында хасил булган әҗер-савапларны да кыямәт көнендә мизанда күреп, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, барчабызга да Аллаһы Тәгалә Фирдәүс җәннәтләре насыйп итсен иде. Мусульман кешесе һәр вакытта да яхшылыкны өйрәнеп, яхшылыкка омтылу белән беррәттән явызлыкны, әшәкелекне, гөнаһны да өйрәнергә тиеш. Ничек менә сахабалар, бер сахаба әйткән бит, барысы да ди, изгелек турында сорый ди, шушы изгелекне эшләр өчен ди, мин гөнаһ, явызлык, әшәкелек турында сорыйм ди пәйгамбер саллаллаху шушы явызлыкны эшләмәс өчен, шушы гөнаһка тап булмас өчен ди. Һәм мусульман кешесе дә менә шулай ук һәр вакытта да сорашырга, белешергә тиеш, нинди шундый куркыныч гөнаһлар бар, шушы гөнаһны эшләмәс өчен. Менә гөнаһларның да бер зурысы бар. Намазыбызны кабул итмәскә дә сәбәп була. Алла сакласын инде, көферлеккә төшергә дә безгә бер сәбәп булырга мөмкин. Бүгенге көндә дә ул еш тарала башлады. Хәтта мәчеткә йөрүчеләр дә белеп бетермәстән шушы гамәлне эшләп куя. Әмма бу бик куркыныч гамәлләрнең берсе, ул да булса үзен яшеренне, киләчәкне яки үткән вакытта нәрсә э, сине белмәгән килештә үткәнеңне сөйләп баручыларга йөрү, ул да булса күрәзәчеләргә, шулай бит сихерчеләргә, багучыларга һәм инде экстрасенсларга йөрү. Әйе, бу афәт кызганычка каршы безнең халкыбызны, безнең мөселманнарны да урап үтмәде. Кайбер кардәшләребез шушы дини мәгърифәте бик әз булу сәбәпле шушы күрәзәчеләргә баралар, ышаналар, сөйләп йөри һәм алар да әле хитрыйлар, бик хәйләкәрләр, шулай бит дин белән дә үзләрен акламакчы булалар. Ул шушы күрәзәче апалар ак яулыкларын киеп, намазлыклар куеп, кырыена Коръән дә куя шулай бит. Әмма шуңа карамастан картаны да ача, киләчәгеңне дә сөйли, шулай бит. Кулыңны тота да шулай була, шулай була дип, нишли? Сөйләп бирә сиңа бөтен тормышыңны. Һәм инде кеше менә бит ул ди яулык кигән ди, менә бит ди Коръәне бар ди. Чөнки аларда бит нәрсә, маркетингны изучает, шулай бит, халык нәрсәгә күбрәк ышана. Бәрібер кеше, бизрәк, бигрәк тә безнең халык, дингә әз булса да тартыла, әгәр дә инде ул динирәк кеше булса, бу ялган намаз ди, һәм шуның белән дин белән дә әле үзләренең эшләрен акламакчы, ышандырмакчы булалар. Әмма без менә белергә тиешбез, кеше инде сине бер белмәгән килеш, син шулай булган, болай булган дип, яки киләчәктә шулай дип, яшерен гыйлемне сөйли икән, бу динебездә мондый кешегә йөрү, моның сүзләренә ышану катгый тыелган. Чөнки бу кеше шайтан белән эш итә. Беребезгә дә, гади кешегә андый сәләт бирелмәгән. Үткәнне белү шулай бит инде, менә бер белмәгән кеше, яңа кеше килде дә, ул аны каян белә? Әйе, әгәр дә дусты булса белергә мөмкин, монысы инде гади әйбер. Киләчәкне каян белсен, шулай бит. Алар инде җеннәр белән эш итә. Шушы күрәзәче, шушы багучы, сихерче Шайтанның, шушы җеннәрнең кайбер әмерләрен эшли дә, кайбер бозыклыкларын кыла да, һәм җеннәр килеп инде, менә бу кеше шулай эшләгән, менә болай булды дип, шушы яшерен гыйлемне җиткерә. Һәм тегесе инде үзенең кешесенә сөйләп бирә. Кызганычка каршы, кайберәүләр ышана. Һәм шуңа да менә берничә генә хәдис укып китәсем килә. Абу Дауд Тирмизи җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбер саллаллаху әйтте, нәрсә диде? Мән әтәгаррафан әу каһинан ди, берәрегез ди, багучыга, шулай бит, яки күрәзәчегә, киләчәкне сөйләүчегә, мандайны карта ачык булсынмы, кулларыңны тотып булсынмы, хиромантия булсынмы, кул эзләре буенча, кофе ниләре буенчамы, теге астына калган әйбер белән һәм башка төрле, мөһим түгел ничек, шундый киләчәкне сөйләүче, багучы, күрәзәче, нәрсә белән булса да инде. Шуңа барды икән ди, Һәм фәсәддәкаһу бима якул. Шул әйткән, шул күрәзәченең сүзенә ышанды икән, менә шулай булачак дип, о дип, шулай бит, менә Нострадамуслар анда, Вангалар сөйлиләр бит инде, әйме, 6 июньнең 2006 елда 6-6 начар сан, дөнья бетәчәк дип тә сөйләделәр бит инде шулай бит. Әмма кайбер кеше әйтә, ну кайбер вакыт дөресен дә әйтеп куялар бит дип. Әйе, дөресен әйтеп куялар. Ни өчен Аллаһ Тәгалә сыный? Кайбер яшерен гыйлемне шушы шайтаннар, җеннәр инде ишетә шулай бит, тегеннән килгән, күктән килгән әмерне фәрештәләрдән уйлап, шулай бит, кайберсен җиткерә, кешене сынар өчен. Вот. Мәсәлән, 100 сүз әйтсә, шуның берсе дөрес, калганы инде 99-ы ялган була. Һәм менә шуңа ышанса ди, Фәкад кәфәра бима унзиля аля Мухаммадин саллаллаһу алейхи вассалам ди. Әгәр дә шушы күрәзәчегә барып, аның сүзенә ышана икән, киләчәктә шулай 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 була дип инде. Ул ди Пәйгамбер саллаллаһу алейхи иңгән Коръәнгә, шушы ислам диненә көферлек кылган булыр ди. Ышанмаучылардан булыр дип. Ни өчен? Чөнки Коръәннең менә күп кенә аятларын карасак, менә аның бик күбен укымабыз, чөнки вакытлар шулай бит. Берничәсен генә укырбыз. Нәмл сүрәсенең 65 нче аятында Аллаһ субхана ва тааля әйтә. Кул ла я'ламу ман фис самавати вал ардил гайба илля Аллаһ ди. Әйт ди, күктә һәм җирдә булган ди, яшерен нәрсәләрне ди. Шулай бит, киләчәктә нәрсә буласын. Аллаһтан башка ди беркем дә белми ди. Бары тик Аллаһ кына белә ди. Тегеләрнең әйткән бер сүзе ул бер нәрсәне генә безне сынап алыр өчен әйтелгән сүз, әмма күпчелеге ялган. Һәм икенче аятта да Аллаһ субхана ва тааля нәрсә ди? Алимул гайби фала юзһира аля гайби ахада. Шушы яшерен гыйлем ди беркемгә дә ачык булмый ди. Хәтта пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә киләчәктә нәрсә буласын белмәде. Ул бары тик Аллаһы Тәгалә аңа иңдергән вахи аша гына кайбер кыямәт көненең билгеләрен, кайбер хәбәрләрне генә безгә сөйләде. Иллә дә мәгәр Аллаһы Тәгалә белдерткәнне генә, үзеннән бер нәрсә дә белмәде. Шуңа күрә иманыбызның бер әркәне диек, бер тоткасы ул да булса яшерен әйбер Аллаһы Тәгаләдән генә. Беребез дә киләчәктә нәрсә буласын белми. Пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә белмәгән. Һәм әле тагын куркынычы бар, Муслим җыентыгында килә торган хәдистә без мусульманнар, әлхәмдулилла, намазлар укыйбыз шулай бит, намазыбызны да куркыныч астына куябыз икән. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, "Мән әтә аррафан", шушы күрәзәчегә барды икән ди, хиромантка анда шулай бит, яки багучыга. Фәсәәләһу ан шәйин. Берәр нәрсә турында сорады. Һәм фәсәддәкаһу, ышанды шушы сөйләгән сүзгә, бимә якул. Ләм туқбалу ләһу салатун арбаина яуман. Ул кешенең ди 40 көн буе намазы кабул булмас ди. Кызык эзләп кенә барсаң да шулай бит, о, шулай икән дип ышанып кайттың икән, 40 көн буе намазың кабул булмый. Әйе, бу инде теге намаз укымаска тиеш түгел, кайберсе инде кызыксынып барды да икән, а, белде дә шушы хәдисне, ха намаз укырга кирәк, бәре кабул кылмый дип. 40 көн отпуска алам дип. Юк, алай түгел. Намазыңны укырга кирәк, но намазың әҗерсез була. Савап язылмый. Кабул булмый. Укырга кирәк. Шуңа күрә карагыз. Беренчедән, иманыбызга нинди зыян салабыз, ни зур гөнаһ, кферлек инде, шулай бит? Шушы күрәзәчеләргә йөреп. Икенчедән, кешенең иң кадерле гыйбадәте, иң өстен намазы юкка чыга 40 көн буена. Шуңа күрә менә бу ширктан кала шулай бит. Күрәзәчеләргә йөрү, шушы яшерен әйберне сөйләүчеләргә ышану, алар белән дус-тату булу, Алла сакласын, бу иманыбызга бик каты зыян китерә торган, динебезне җимерә торган гамәлләр. Шуңа күрә Менә өшкерүчеләр дә бар бит инде, ниндидер аңлама торган сүзләр белән дә өшкерүчеләр, алардан да сакланырга кирәк. Өшкерүче турында ишеттек икән, шулай бит, менә өшкерүчегә барганым, менә шулай булган, менә шулай булачак дип, өстәп тә җибәрә ди. Монда тоже сак булырга кирәк, чөнки өшкерүчеләрдә төрле шарлатаннар бар. Беләсебез килсә, кем дөрес өшкерә, иң беренче нәрсә белән өшкерәсең? Әгәр дә Коръән белән шөкер икән, Пәйгамбер саллаллаху өйрәтеп калдырган догалар белән һәм гарәп телендә, һәм шушы гарәп телендә булган сүзләре аңлаешлы була икән, гадәттә Коръәндәге сүрә аятләрдә Пәйгамбер саллаллаху догалары да бөтенесе аңлаешлы, гарәп телен белгән кешегә диек инде. Менә шушы шартлар үтәлә икән, гадәттә инде намаз укыган кеше ул бәребер догаларны ишетә, сүрәләрне белә, ул аңлый, шулай бит. Вот. Шуларны үтәп өшкерә икән, бернинди анда шулай булган икән, шулай булачак дигән сүзләр әйтми икән, килә, өшкерә, шифа Аллаһтан, без сәбәбен кылдыбыз дип кенә әйтә икән, моңа йөрсәм була. Әгәр дә инде аңлашылмаган, әллә нинди ишетмәгән, колакта бер гомерендә дә ишетмәгән, шулай бит, берни күрмәгән догалар белән нәрсәләр, дога дип инде болай в кавычках әйтәм, дога булмый инде. Әллә нәрсәләр белән аңлаешсыз сүзләр белән нәрсәләр укый икән, шулай бит, нәрсә соң бу дигәч, үзе дә аңлата алмый икән, шуңа өстәп әле, менә шул булган, шуңа шулай булган, шулай бит, менә шулай итәсең, менә киләчәктә шулай була, все, моннан инде бу кешедән ерак торырга кирәк. Әйткәнемчә, нишләргә? Менә шушы Коръән, Пәйгамбер саллаллаху догалары һәм инде гарәп телендә. Шулар белән өшкерә икән, мондый кешегә барырга кирәк. Аллаһ субхана тәгалә барчабызны да шушы иманда, диндарлыкта сакласын иде. Бары тик Аллаһы Тәгалә кушкан, Пәйгамбер саллаллаху өйрәткән юл белән генә яшәп, шушы сүрәләр белән генә, догалар белән үзебезне өшкереп яшәргә язсын ие. Бу дөньяда да бәхеткә ирешеп, һәм инде кыямәт көнендә дә җиңел сораулар алып, Фирдәүс җәннәтләренә керергә барчабызга да насыйп әйләсен. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли заммин фа иннаху хуал гафурур рахим.